Хәерле көннәр һәммәгезгә дә, кадерле, хөрмәтле көрәш сөючеләр. Бүген менә кабаттан яңадан иң матур, иң шәп, иң дәрәҗәле турнирларның берсенә җыелдык. Быел инде 60 еллык Муса Җәлил турниры. Шундый матур көн, кояш карап та булмый, бер сиңа әйткәндә. Мин Энҗе Габдуллина һәм бу Энҗеле көрәш рубрикасы. Әйдәгез бергәләп көрәш карарга киттек. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, ул егылган арып дисәләр, син ышан хәбәрне, мондый сүзне дуслар әйтмәс сине сөйсәләр. Шундый матур сөлге бирделәр бүген безнең легендар ветераннарыбызга. Шуларның берсе Яшел Үзәннән Илгиз абый Гайнуллин. Сезнең игътибарга 60 еллык тарихы булган Муса Җәлил исемендәге көрәш бәйгесенең легендалары. Безнең бөтен яшьлек, бөтен гомер көрәштә узды дигән сүз инде. Дөресен әйткәндә. Муса Җәлилдә мин болай ярышларында официально 70 килограммда 2 тап, 4 тапкыр җиңдем. 70 килограммда 2 тапкыр, 80 килограммда 2 тапкыр. Менә безне болай торып хөрмәтләренә бик зур рәхмәт инде яшьләрнең, ветераннарны хөрмәт итүе үзенә күрә бер үрнәк булып торсын иде. Тренерларын үзләренең кумирларын һәрвакытта хөрмәт итеп бер тору ул бик яхшы күренеш. Туган халкым, горурлыгым минем, Татарстан исемен аклады. Лачын ирләр, батыр егетләрем, батыр егетләрем бәйгеләрдә данын яклады. Муса Җәлил турниры дәвам итә, дуслар. Акбарс көрәш сарае. Врач, врач, өченче келәм, врач. Икенче келәмдә дә шундый ук хәл. Кызганыч. Шундый хәлләр дә була көрәштә. Ике келәмдә бер юлы 85 килограмм. авыр җәрәхәтләр алдылар егетләр. Майны җәрәхәтләнеп киткән егетнең һәм көндәшенең менә шулай билбаулары калды. Җәрәхәтләрсез көрәшергә язсын инде һәммәсенә дә. Һәрбер ир кешенең, көрәшченең ул вакытта Муса Җәлил турнирын һәм Татарстан беренчелеген оту күп кешенең зур максаты булгандыр инде ул. Мин ул максатка ирештем дип әйтә алам. 55 килограммда көрәштем, 14 ел. 55 кило булмаган булса, мине халык бәлкем белмәгән дә булыр иде. Кукмара районында шушындый кеше бар икән. 55 килоны аны төрле судьялар әйттеләр, нормальный кеше 55 кило булырга тиеш түгел диеп. Шундый кызык-кызык сүзләр булды. Без үзе заманында көрәшеп 55 кило нормальный мужик була ала икән дип исбат иттек без аны. Әйе. И шуннан безне бит инде көрәшче дип төрле җирдә эшкә куйган вакытта мин шаярып кына әйтәм инде, 55 мине кечкенә булгач, көрәшче дип белмисездер, мин әйтәм. Мин килеп кергәндә сез өскә потолокка карыйсыздыр, зур кеше керә дип, аннан соң былай итеп кечкенә генә кешене күргәч шаккатасыздыр дип уйлыйдыр инде. Рекламаларда бар, размер не имеет значения дип әйтмәкче идем мин. Супер! Сез шундый тыныч, шундый ипләп кенә, мөлаем гына сөйләшәсез. Кайберләр кычкырып җибәрәләр, кайберләр кызып китәләр. Төрле вакыт була инде анда, костюмнан да чыгасы килгән вакытлар була. Үзеңне үзең тотарга кирәк. Чөнки белән халык белән, кеше белән эшләгәндә, менә көрәшчеләр белән әйтәләр бит, бөгелүчәнне гибкий булырга кирәк. Ул сыйфатларга ир булмасаң, чөнки син дан казанып та булмый, мин дип тә йөреп булмый. Бүген мин хөкемдар, иртәгә мин тамашачы. Шуңа күрә кеше булып калырга кирәк. Монда судьяны алмаштырыгыз, тоттырсыннар. Монда көрәшчеләрнең гаебе юк. Судья тоттыр. Активность, вакытны туктат. Активность, бер балл, вакыт, туктат, бер балл, активность монда. Монда акыл да кирәк түгел, бер нәрсә кирәк түгел, ике төсне аера белү кирәк монда, мин әйтәм. Яшел и кызылны. Чөнки уже фамилиясен укысаң, бу шул көрәшче, бу шул көрәшче дисәң, уже эшләргә авыр. Ике төсне аера белсәң, дальтоник булмасаң, эшләргә зря җайлы. Вы нормальный вопрос. Юк, ага, кит, аякта калды, китте. Аякта калды, китте, бу исә. Мин чыксам тоттырам дигән икесен дә. Тоттыр судья. Ложиться бит инде, ложиться. Что такое? Активность бит инде. Отказываемся. И хладнокровность күрсәтергә кирәк инде. Киемнән чыгарырлык дәрәҗәдә булсаң да, авызны җырып, ни тора шунда. Кеше белән әшәкеләнергә кирәк түгел, өч көнлек дөнья. Судьяны алмаштырыгыз. Көрәшен бик яратып карыйм. Чөнки бер вакытта иң эмоциональ һәм бер вакытта иң тыныч булган көрәш дип атарга була торгандыр моны. Салахутдинов ул безнең ут булса, Илмир Төхвәтуллин ул су. Икенче ел рәттән җиңү яулады һәм чемпион исеменә лаек булды Рай Салахутдинов. Бик авыр булды. Кичә Галимовка җиңдем. Тухватуллин белән Вот три основных соперника молодые. Сүз уңаена хәзер Салахутдинов Раил бит әле, Лаеш өчен көрәшә. Команда мощная, дружная. Любой вопрос, любой каприз делается. Килеп тора имәсен байтын. Алхамдулилла. Ой, ла. Килә давай. Ятты, ятты. Ятты. Егетләр, ятты бит шапылды. Тырыштылар, Лаешка каршы. Вот. Молодец. И так погнали. Зутабый. Берничә лайфхак әйтегез әле, менә ничек ике Лаеш көрәшчесен, әйтик инде, ике бер районнан ике көрәшчене дә финалга җиткерделәр. Өченче ел подряд шулай. Өченче ел. Субханалла. Нәрсә ашатасыз Лаешта? Балык ашы. Балык ашы. Шулпасы Лаеш шулпасы. Балык ашасаң яхшырак буламы? Лаеш шулпасы. Лаеш шулпасы. Все, аңладык. 5-0. Һәм алпаслар Үлчәүләр чемпион исеменә лаек булды Алексей Абрамов. Кечкенә һәм категориясендә җиңү яулады һәм чемпион исеменә лаек булды Рамил Салахов. Молодец! Көрәштә күптән күренмәгән җәрәхәт алган булган икән Ислам Фәләхов көрәшә. Басып торган җирдә катнаш күп, каян күрәсез сез? Менә инде психологик көрәш тә бар. Басма, Ислам, басма, тотсын! Басма, тотсын! Сүзләрне тота алмыйлар. Басма, тотсын! Басма! Бик авыр көндәшләр булып чыктылар әле. Басма, басма, Ислам, тотсын! Аның тоты бар! Үзеннән күрергә була. Шундай әйбер сиптереп, авыртуын басып торалар. 45 секунд булды, 15 секунд калды. Көрәшләр табиб янында бары тик 3 минут була ала. 3 минут булырга берничә секунд калгач, аягына сиптереп бетермичә дә кереп китте. Бөтен җаным тәнем белән Ислам Фәләховка көч биреп утырам. Туктама! Туктама! Бишкә бер белән җиңеп бара иде Ислам Фәләхов. Әле монда 8-гә 7 булды. Ислам. 2 секунд калды, тырышыйк, егетләр, көрәшеп торыйк. Туктама! Туктама! Катнаш күп, каян күрәсез сез? Әйе, берсенә текте сорап алдыгыз бит инде. Менә шушындайрак көннәр монда. Булдымы предупреждение? Зацеп. Юк. Юк. Подушка юк монда, егетләр, ни подушка? Юк, юк, подушка юк. Молодец. Монда Миңнерахман абыйның размер не имеет значения дигән сүзләре искә төшә. Карагыз әле. Павлик белән Гыйләҗетдинов. Размер не имеет значения дип әйтмәкче идем мин. Павлик нәрсә булганын аңламыйча калды бугай. Нәрсә булды сиңа бүген? Бүлмәмдәге нәни кошым, бу дөньядан туйдың мәллә? Сайрый-сайрый җәен кышын. Әй, ни булды сиңа бүген? Беренче келәмдә Алабуга белән Лаеш көрәшә һәм Лаештан Каримуллин фамилиясен күрергә була монда. Аны күпләр Динар дип уйларлар. Тик юк. Динар ул үзе читтә басып тора. Бу келәмдә Динарның энекәше көрәшә. Үзем тренер булып эшләгәч, хәзер балаларга да сөйлим. Менә энекәш белән ничек көрәшеп үскәнне. Без икебез дә мәктәпкә беренче класска кергәннән бирле көрәшә башладык. Еллар минем арттан калмый иде инде ул. Хәзер дә мин аны менә үзенең теге бик желание булса да, гел ярышка ияртеп йөрим, ул минем арттан калмый. Менә минем теге чемпион булуымның төп сәбәбе менә энекәштә. Потому что миңа көрәшергә соперник бар иде. Менә хәтерлим мин, кечкенә вакытта мәктәптә укыганда без җәйге каникулда көн саен чыгып чирәмдә көрәшә идек. Шунда и бер 5-6 минут көрәшкәннән соң аннары сугышып, җылашып, энекәш гел кереп китә иде, анда әнигә кереп эләкми иде, аннары миңа эләгә иде. Гел сугышып көрәшеп үстек. Алай түгел идеме? Алдаша. Горурланып йөрисең инде, бит минем абый Динар Каримуллин, беләсезме сез шуны дип? Ну, бүтән кеше килеп Динар дип исемләшә, Динар шифрлар дип түгел, кеше. Сез чыннан да ошаган йөзгә. Теге бик күп кеше әйтте инде, мин энекәш кереп чыга да җиңелә дә инде. Динар, сине беркайчан җиңелгәнен күргән юк. Ничек җиңелә алдың син дип кызыкмый. Ленар, Илнар, Илнар. Илнар Каримуллин, Динар Каримуллин энекәшегез? Ислам безгә ошамаган. Ошамаган. Кап-кара. Ул тоже көрәшә. Аңа 14 яшь. Тоже призер республики. Субханалла. Субханалла. Рәхмәт бик зур итеп, егетләр. Уңышлар сезгә. Безнең финал ярышлары башланды. Безнең көрәшчеләрнең инде. Аягын авырттырып финалга хәтта килеп җиткән Ислам Фәләхов. Чаллы өчен көрәшүче Актаныш егете Айназ Тимиров белән көрәшә. Айназ тап калган иде. Һәм Айназ узган елгач җиңүче Муса Җәлил турнирында. Өчен җан атарга да белгән юк. Чөнки Ислам минем көрәштәге фаворит, ә Айназ Тимиров ул минем авылдашым. Так, бу безнең Алия, минем яңа оператор. Оператор. Рәфидәгә кайнар сәлам җибәрәбез. Һәм Алия, син кем өчен җан атасың? Чөнки? Чөнки минем абыем. Чөнки син туганлык җепләре бер нәрсә дә эшләде булмый. Авыл җепләрен дә онытма. Күршелек. Ой. Катнашуым өченче тапкыр гомумән. 2 ел үткәрдем, бая көрәшә алмадым. Травма сәбәпле. Мин үземә әйттем инде. Умру, но отборюсь дидем. Чөнки Россия беренчелегенә барасы килә инде. Шуңа ничек булса да торырга туры килде. Әмма аркасына ятты. Мин дөрес әйтәм бит инде. Сез дә сорарыгыз аның өчен. Сез вообще ду килеп кычкырырыгыз әле. Кисәтү көрәштә башлансын кызыл түгел. Һәм чиста җиңү белән Фәләхов Исламга. Ислам Фәләхов. Алабуга, молодцы егетләр. Русча әйткәндә, пришлось попотеть дигәндәй. Молодцы, егетләр әзерләнгәннәр. Көндәшлек өчен бик зур рәхмәт. Монда да бирмәгәнсең. Монда булмагандыр инде тоже. Безнең легендар Раил Нургалиев финалга чыккан әле. Һәм ул аңа каршы Айнур Сәфәров Чистайдан, Башкортстан егете үзе. Бүген Раил Нургалиев үзенең рекордын яңартырга мөмкин. 9 тапкыр Муса Җәлил турнирын откан булган. Бүген аның шанслары зур. 115 килограмм авырлыгы тарихта беренче тапкыр. Тарихта беренче тапкыр Муса Җәлил турнирында. Бер ярышта аның булганы бар дип хәтерлим. Безнең 115 кило яңа вес, 100 һәм 130 иде. Ә башка веслар 60-65 теге бишләр бар бит. Ә монда 115 булуы күптән кирәк иде. Как раз минем вес 112 кило, миңа әйбәт булды. Муса Җәлилдән туры Россия чемпионатына чыгам. Россиядә 115 юк. Россиядә 115 юк. Яңа гына Раил Нургалиев рекорд кабатлады. Айрат Гыйлаевның рекордын кабатларга уегызда бармы? Мин андый уй белән нитмим. Самый главное сәламәтлек булсын, алга таба көрәшергә Алла бирсә. Дөньяның, Россиянең, Татарстанның берничә чемпионы. Горурлык бөтен бөек татар халкы өчен. Безнең егет, булган егет, булган егет. Рәхмәт. Кем җиңә? Бу ярышта Чаллы Барабы Чаллы командасы. Бу һаман акыра, короче. Лаеш микән, Чаллы микән? Шулай итеп, беренче урын алды. Кто был прав? Лаеш. Туган халкым, горурлыгым минем, Татарстан исемен аклады. Лачын ирләр, батыр егетләрем, батыр егетләрем бәйгеләрдә данын яклады.